Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Бүген Әкебәке пранк шоу Южный Сәүдә үзәгендә. Һәм инде сезгә сорау. Сез кайчан соңгы тапкыр әти-әниләрегезгә мин сезне яратам дип әйткәнегез бар? Уйландыгызмы? Менә Ләйсән Гимаева белән мин дә шул ук сорау буенча уйландым әле. Сәлам дуслар, без бүген бу сәүдә үзәгендә йөргән кешеләргә якын килеп, аларның яннарына барып, кайчан соңгы тапкыр әти-әнигезгә, якыннарыгызга шалтыратып, мин сине яратам дип әйттегез дигән сорау бирәчәкбез. Әгәр дә инде аларның күптәннән бу сүзләрне әйткәннәре булмаса, без аларны мәҗбүриләп әйттерәчәкбез. Бүген яки кичә шалтыраткан булсалар да, менә хәзерге моментта шалтыратып яратам дип әйтергә мәҗбүр итәчәкбез. Киттекме, Ләйсән? Киттек әле. Киттек. Исәнмесез? Татарча сөйләшәсезме? Менә бер генә сорау бар иде минем сезгә. Менә сез соңгы тапкыр кайчан әти-әнигезгә мин сезне яратам дип әйткәнегез бар? Ой, даже не помню. Хәтерләмисез? Юк. А вы менә прям хәзер үк можете әти-әнигезгә шалтыратырга һәм мин сезне яратам дип әйтергә? Алло, привет, мам. Ты дома? Хочу тебе сказать, что я тебя люблю. Да, точно. Ладно, тут меня по телевидению снимают. Можете на один вопрос ответить? Когда вы последний раз позвонили своим близким, маме или папе, и сказали, что вы их любите? Я их сегодня видел. Видели, да, сказали? Конечно. Молодцы. Исәнмесез? Здравствуйте. Можно вам задать один вопрос? А? Нет? Ладно, извините. Исәнмесез? Нет. Можно вам задать один вопрос? Вот вы когда последний раз позвонили своим близким, родителям, маме или папе и сказали, что любите их? Позавчера. Да. А сейчас можете позвонить, сказать? Алло, пап, привет. Я тебе звоню только для того, чтобы сказать, что я тебя люблю. Да, все хорошо будет. Здравствуйте, исәнмесез? Исәнмесез? Татарча аңлайсызмы? Плохо. Плохо понимаете, да? Тогда задам вопрос на русском языке. Когда вы последний раз позвонили своим близким, маме или папе, и сказали, что вы их очень сильно любите? Пару дней назад звонил. А прямо сейчас можете позвонить? Да. Давайте, набираем. Алло. Мам? Привет. Мам, ты знаешь, я тебя сильно люблю и сильно скучаю. Давай, но. Молодые люди, вы понимаете по-татарски? Плохо. Плохо понимаете? Ответьте, пожалуйста, на один вопрос тогда. Вы давно звонили своим родителям, маме или папе, сказали, что вы их очень сильно любите? Час назад. Даже полчаса. А можете сейчас повторить? У меня нет денег, что я стесняюсь. А девушка, вы можете? Не знаю, трубку, наверное, не возьму. Да. Татар Мьюзик. Абонент выключен на работе. Ну давайте позвоним. Давайте, попробуйте. Аним. Тут меня снимают прямой эфир и попросили признаться тебе в любви. Вот, я тебя очень сильно люблю, мамуль. Давай. Сәлем. Исәнмесез? Исәнмесез. Сезгә бер сорау бирәс килә. Кайчан соңгы тапкыр әтиегезгә, әниегезгә шалтыратып, мин сине яратам дип әйттегез? Кичә иртән. Кичә иртән, ә бүген хәзер шалтырата аласызмы? Белмим, алар ишетә әле. Просто взять и сказать? Просто взять и сказать. Нет, не берет. Не берут, они не хотят слышать, что я их люблю. Номер недоступен. Серьезно? Они не хотят этого слышать. Алин, такой вопрос к тебе. Татарча әйтәм, син кайчан соңгы тапкыр әти-әниеңә мин сезне яратам дип әйткәнең бар? Сегодня. Ничего страшного. Можешь прямо сейчас позвонить родителям и сказать то, что ты их любишь? Надо. Надо постоянно говорить родителям то, что их любишь. Я им и так постоянно говорю. У меня мама на работе, она не возьмет трубку. А папа?
А папа в командировке, он точно не возьмет. А можешь на камеру сказать то, что вот меня зовут Алина, я люблю родителей. Меня зовут Алина, я люблю родителей. Клуб анонимных влюбленных. Исәнмесез, егетләр? Аңлыйм. Әйтегез әле, пожалуйста, кайчан сез соңгы тапкыр әнтиегезгә или әниегезгә шалтыратып, мин сезне яратам дип әйттегез? Мин һәр көнне үдә әйтәм аңлары. Һәр көн әйтәсез. Хәзер шалтыратып әйтә аласызмы? Әйтә алам. Әйдәгез. Ала, нишисең? Нишисең дим? Нишлисең дим? Да. Җар, мин просто сиз әйтәм. Яратам сине дим, яратам мин. Бик. Яратам сине бик димәм. Не кычкырдым. Әйтергә ярамый, что ли? Бик күптән шалтыратып әйткәнегез булмагандыр инде алайса, әниегез шаккатты бугай, шулаймы? Аренда үдә генә әйткән бар, телефоннан звонит. Шулай. Редко була. Я рәхмәт, бик зур уңышлар сезгә. Менә дуслар, бүгенге эксперимент дәврендә без кызларга да килдек, егетләргә дә килдек. Һәм аларның барысы да әти-әниләренә курыкмыйча мин сине яратам дип әйтә алдылар. Менә Ләйсән. Сиңа шундый сорау. Син үзең соңгы тапкыр кайчан әти-әнигә шалтыратып, мин сезне яратам дип әйткәнең бар? Күптән түгел генә әйттем. Ә син кайчан шалтыраттың әниеңә, әтиеңә? Мин ары көндәлек шалтыратып торам. Тик менә әйдә, хәзер синең белән булай эшлибез. Син дә, мин дә әти-әнигә шалтыратабыз да. Мин сезне яратам дип әйтәбез. Әзерме? Әйе, әзер, әйдә киттек. Әйдә. Алло, әнием, привет. Ничек хәлләрең? Ярый, минеке дә. Мин сине яратам. Сагындым сине. Исән сау бул, ярый, пока. Вот минекеләр алмый әле. Алло, әни. Беләсеңме нәрсә? Мин сезне яратам. Юк, әни, бу безнең Тыйым ТВ-да эфир. Вот шуңа шалтыратам, мин сезне яратам дип. Ә син мине орышасың. Ладно. Яратам, әни. Пока. Молодец. Менә шулай әти-әнигә шалтыратасың, аларга мин син яратам дисең, алар сиңа улым, син бала чагам әллә дип әйтергә мөмкиннәр. Берсенә хәтта ышкындың әллә улым дип әйттеләр. Шулай. Менә сезгә дә ген үрнәк булыйк Ләйсән белән. Әти-әниләрегезгә мин сезне яратам дип ешрак әйтегез. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз. Пока-пока. Я иду искать! С 1 по 31 января большая зимняя распродажа в Южном. Найди свой размер.